Шулай, кеше язмышлары кыш язмышы белән охшаш диләр. Бигрәк тә кыз бала язмышы. Кечкенәдән үк туган йортында туып үсеп, үсә төшкәч, үзенең җылысын ул чит йортка китеп, анда таратырга тиеш була. Һәм еш кына әти-әнисеннән киткәндә кызлар елый. Кышлар да безнең белән кыз җиткәч җылы йокларга киткәндә елап, саубулашып китәләр түгелме соң? Таңда күрдем кыр козлары, көн чыгышка таба киттеләр. Канат җилпи-җилпи агылдаша, тигез сафка сузылып үтәләр. Юллар озын сездән кыр козлары, сезнең тузанланса, ак иделгә төшеп юарсыз. Юллар озын сезнең кыр козлары, Урал таулар аша чыгарсыз. Канатыгыз сезнең тузанланса, иделгә төшеп юарсыз. Әйтер идем, әгәр телен белсәм, аманәтен алып кит дием. Туган авылым аша юлларда атсам, сөйгәнемә сәлам әйтием. Юллар озын сезнең кыр козлары, канатыгыз сезнең тузанланса, ак иделгә төшеп юарсыз. Юллар озын сезнең кыр козлары, Урал таулар аша чыгарсыз. Канатыгыз сезнең тузанланса, ак иделгә төшеп юарсыз. Канатыгыз сезнең тузанланса, ак иделгә төшеп юарсыз. Бүген таңда күрдем кыр козлары,